Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без бүтән дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезнең тормышын, көн күрешен яктыртабыз. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә Айдар Хәлим. Безнең әниләр, әтиләр ничек түзгәннәр бу кадәр авырлыкка, бу кадәр сабырлык, бу кадәр изгелеккә, тугрылык, бу күптән төшкән бер магъҗиза. Бүтән дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхразиев эш сәфәре белән Чуашстанда. Милләтне саклап калам дигәндә, ул инде безнең балалардан, оныклардан булырга тиеш. Гаиләдә, мәктәптә менә шундыйларның булуы безнең өчен зур татлык. Татар үзәге эшчәнлеге. Мәскәүдән Лесена Садретдинова. Хәзер без Мәскәүнең мәдәният үзәгендә. Аның исеме Дар. Ни өчен Дар? Һәм монда нәрсәләр белән шөгыльләнәләр? Әлфия Низамова иҗат кичәсеннән безнең репортаж. Мин бик бәхетле, мин авылда тудым, авылда үстем, авылда яшим, авылда иҗат итәм. Ул үткен телле публицист, язучы, шагыйрь, тәнкыйтьче. Үзенчәлекле иҗаты белән әдәбиятта үз урыны булган шәхес. Шулай да аның исемен әйтүгә иң беренче чиратта милләт җанлы, татар халкы өчен гомерен кызганмаган, заманында ачлык игълан итеп мәйданнарга чыккан кеше күз алдына килеп баса. Сүзебез Айдар Хәлим турында. Быел Айдар Хәлим 80 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Шул уңайдан дуслары, фикердәшләре, гаиләсе, якташлары һәм каләмдәшләре Казанның Сейдәш мәдәният үзәгенә җыелды. Бүгенге Шәхесләр сәхифәсендә дә Айдар Хәлим. Чыклы салкын, ялан баш, ялан өс, мин сабыйы һаман заманның. Нечкә күңелле, тынгысыз йөрәкле, шул ук вакытта көчле рухлы, һәр нәрсәгә үз фикере бар. Гомерендә күп авырлыклар аша үтеп, киртәләрне җимерергә туры килә Айдар Хәлимгә. Каршылыклы шәхес, каршылыклы, валлай, бик бер ашкыстырып кына ачлап һәм агынаш була торган шәхес түгел. Айдар Хәлим белән бер заманда яшәүгә бик сөенәм дөресен әйткәндә. Чөнки ул зур талант иясе. Кабатланмас талант иясе. Худай аңа шундый сәләт биргән. Дип әйтим. Бу тормышка ул тирәнрәк һәм тарихи һәм киләчәкне уйлап яза торган әдип. Ул бит инде драматургта, ул язучыда, ул публициста бик күп эшли торган кеше ул. Аны яратырга мөмкин, яратмаска мөмкин, кискен әйтүләре дә ошамаска мөмкин. Ул кимчелекләре эшләп аклый. Чөнки аның эшләгән эше күп. Менә аның моның калынгы гомеремнең ул көне дигән китабы гына да ни тора. Мин шигъриятта Айдар Хәлим шигырен, прозада Айдар Хәлим прозасын, Айдар Хәлим хикәясен, романда Айдар Хәлим романын тудырдым дип уйлыйм. Менә шул минем куанычым. Нинди микъдарда, нинди күләмдә, анысы инде икенче мәсьәлә. Ул Бөек Ватан сугышы чорында 1942 елның 1 гыйнварында Башкортстан Республикасының Миякә районы Кече Кәркәле авылында дөньяга килә. Улы туып 2-3 көн үтүгә әтисе фронтка китә һәм шунда ятып кала. Үзем генә саклаган, үзем генә белгән истәлекләр дә бар. Шуларның берсе мине 46 елның шул җәй айларында аш балалар йортына алып киттеләр. Килеп тукты ат, алып чыгалар мине. Арбада 2 карт утыра, ине алып чыга, миңа алдыма утырта, бүкләп, алдыма юрган сала, кулыма тоттыра кашык һәм тәлинкә, калай тәлинкә. Һәм мин чыгып китәм, без чыгып китәбез авылдан. Беренче шигырен Айдар Хәлим 3нче сыйныфта белем алганда язган. Миякә мәктәбендә укыганда андагы газета белән хезмәттәшлек итә башлый. Матбугатта да шигырьләре басылып чыккан. Газиз Әнкәм мине яраткан, Газиз Әнкәм миңа үзенең киңәшләрен биргән. Мин һәр вакытта да авылым белән бергә шушы авылымның елга, Язи елгасын суларын, Мендәле кул дигән чишмәләренең суларын татып, шушы бөек ярату һәм шигъриятка алып килгән дип уйлыйм мине. Шушы тойгы, шушы күрешүләр. Кемнәрдер ишек атына кертелер, шаугыр килә. Тормыш аны күп йөртә, күп урыннарда эшли. Мәктәптән соң Башкортстанның Октябрьский шәһәрендә техник училищеда укый. Калмык далаларында нефть ятмаларын эзләү экспедицияләрендә браулаучы ярдәмчесе булып та эшләгән. Казан университетының журналистика бүлеген тәмамлый.
Айдар Хәлимнең иҗатында публицистика үзәк урынны алып торадыр мөгаен. Айдар Хәлимнең 78 елда чыккан, 78 елда чыккан Дружба народов журналындагы зур язмасы ул үзе бер тарихи вакыйга. Татар, башкорт мөнәсәбәтләре турында гаҗәеп тарихи вакыйга. Аны туктаусыз ел сайын хәтта bütün plenumlarda, bütün съездларда кабат-кабат күтәреп күрсәтергә кирәк иде. Менә 80 яшькә җитте, ул барыбер эшли. Аның хезмәтләре барыбер гаҗәеп зур әһәмияткә ия булып, милләт тарихында калачак, бәлки дөнья тарихында. Татар дигән беренче тапкыр кайгырту минем туган телемдә беренче тапкыр сүз әйтү белән көннәреннән килеп чыккандыр дип уйлыйм. Шул кадәр көчле татар теле. Без аның кадерен белмибез. 1990 еллардагы милләт өчен, илдә татарның урыны өчен көрәштә Айдар Хәлим тагын үзәктә булды. Айдар Хәлим безне чыннан да менә шу татарлык өчен көрәшеп, үзенә каратты, үзенә шаккаттырды. Ул заманада күргән юк бит инде. Милләт хакына ачлыкка утыруны, ачлык игълан итеп утыруны. Шуңа барды һәм аны Казанда Фаузия Бейрамова кабатлады. Безнең Шаллада, мин бит вакытта Шаллада эшләйдем, шул вакытта. Шаллада яшьләре Шаллада да игълан иттеләр. Айдар Хәлим белән Фаузия Бейрамова кадәр безнең милләтне яклап язган әдәбият өлкәсендә дип әйтәм. Язган һәм инде сәясәт өлкәсендә көрәшкән башка кеше юк. Мин телевидение карыйммы, газетлар укыйммы, журналлар укыйммы, китаплар укыйммы, мин һәр вакытта татар теленең киләчәге турында уйлыйм һәм татар милләте, татар теле кирәк дип сөйләүдән, буш сүз куйдыртудан туктап, татар телен дә мәктәп кирәк, без мәктәпсез яши алмыйбыз, татар теле ул мәктәп дип сөйләшүне күндәм күрәбез. Татар теле мәктәпсез була алмый, татар теле мәктәбен кире кайтарырга тиеш. Айдар Хәлимнең «Өч аяклы ат» повесте буенча фильмда төшерелгән. Бихисап хикәяләре, романнары, Хунвейбин дигән 3 томлыгы, дистәләгән повестлары бар. Ә шигырьләрен сана бетергесез. Bütün жанрларда алдан сырып барган безнең әйдәманнарның берсе, әлбәттә, менә шундый энергия аңа бирелгән, дәрт бирелгән һәм шушы яшьтә дә ул шушы сафта кала. Әле телефоннан шылтыратып, мәсәлән, миңа акыл өйрәтә, кешеләргә өнди һәм андый кешеләрнең булуы әлбәттә күңелгә дәрт исти өмет уята. Ирендеккәй дигән таулар бар, моңга тарса егет таулар тар. Айдар Хәлимнең шигырьләренә җырлар да язылган, ә әсәрләрен 3 телдә, татарча, русча, башкортча да иҗат итә ул. Минем иң якыным әлбәттә татар прозасы, татар хикәяте, татар хикәясе. Әле күптән түгел сез әлбәттә күргәнегез дә юктыр әле. Күптән түгел чыкты минем 2 томлыгым. Беренче томаның ул шигъриятка багышланган 606 бетлек бик саллы гына китап ул. Аның исеме Иртән талга көмеш урала. İkinci tomның исеме Кылганнар чәчкә атканда, шулай ук 606 бит чамасы. Ул һаман иҗатта бер туктаусыз эшли. Әле башымда йөзләгән әсәр бар ди. Айдар Хәлимгә сәламәтлек телибез. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Дәвам итәбез. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхразиев эш сәфәре белән Чувашия Республикасында да булды. Биредә ул Шыгырдан авылының Мөслимә мәчетендә музей ачу тантанасында катнашты. Чувашия Республикасында шулай ук Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан үткәрелгән чараларга йомгак ясау тантанасы да узды. Тулырак үз хәбәрчебез Рамис Сафин видеоязмасында.
Чуашстанга чираттагы эш сәфәрен Васил Шайхразиев Батыр районының Кызылчишмә авылында киләсе елда ачылачак Сәләт Батыр яшьләр үзәге белән танышудан башлап җибәрде. Ул монда Россия мөселманнары җыены мөфтие Әлбир хәзрәт Кырганов белән ике республиканың уртак мәгариф проекты хакында фикер алышты. Милләтне саклап калам дигәндә, ул инде безнең балалардан, оныклардан булырга тиеш. Гаиләдә, мәктәптә менә шундыйларның булуы безнең өчен зур шатлык. Biz endi o'z yog'imdan yordam etishga tirishamiz. Shunga ko'ra birgalab ishlasak, barakati da ko'proq bo'lib, tezroq da borib yuribmiz. Salatda bolalarimiz bek ko'p. Albatta, Alloh bilan ishlash u savobli, ajrli ish. Shunga ko'ra mana bu motor binoni buldirgan şahslarga direkte Allah'ın rahmeti olsun. Allah Teala bütün maksatlarda eriştirsin. Сәләт балалар лагері проекты Татарстанда инде 10 елдан артык уңышлы гына эшләп килә. Республикадан читтә 120 бала өчен ачылачак әлеге лагерь беренчесе. Ул ел дәвамында сәләтле балалар өчен эшли торган яңа төр мәгариф һәм спорт проекты булачак. Бу була межрегиональный, бөтен Россиядан килергә булдыралар. Бу түләүле сәләт мәктәбе булачак. Әтиәниләр Кызылчишмә Чуашстанның Батыр районындагы борынгы авылларның берсе. Ни кызганыч, кайчандыр йөзәрләгән бала укыган авыл мәктәбендә бүген 10 якын гына бала калган. Алар күрше авыл мәктәбенә йөреп укый. Әмма алардан 2-3 чакрымда гына урнашкан Шыгырдан авылында вазгыять бөтенләй башкача. Авылда 2 мәктәп, балалар бакчалары эшләп тора. Сабыйлар туу ел сайын арта бара. Шуңа күрә дә берничә урамда балалар өчен менә шундый спорт мәйданчыкларында эшләп куйганнар. Кунаклар шундый уен мәйданчыкларын караганнан соң авылның яңа урамындагы Мөслимә мәчетенә килде. Бүген монда Ислам мәдәнияте музееның беренче чираты ачылачак. Музей экспонатлары арасында уникаль нәрсәләр бар. Шуларның берсе Россиянең беренче мөфтие Мөхәммәтҗан хәзрәт Хөсәйнов китабы. Менә ул китап. Менә бу гарәпчәсе. Без аны тәрҗемә иттереп, монда башлап чыгардык. Республика татарларының гомуми җыелышында да сүз башлыча ислам динен саклау, үстерү һәм аны кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлап уздырылган чаралар хакында барды. 200 кеше сыйдырышсыз залга Чуашстанның барлык авыл районнарыннан да вәкилләр чакырыла. Чаралар үтеп бара, бер генә түгел, 5-6 чара үткәрдек инде бу елгы көннәрдә. Ак калфак белән дә үткәрәбез, туган тел белән дә үткәрәбез. Агымдагы ел дәвамында Татарстан хөкүмәте программасы нигезендә Россия төбәкләрендә эшләүче сәнгать коллективлары милли киемнәр һәм музыка уен кораллар белән тәэмин ителде. Чуашстандагы Биләр балалар ансамбле киемнәре дә шул эшнең нәтиҗәсе. Бу программа дәвам итә. Бик күп мөрәҗәгатьләр дә килә, әлбәттә. Без инде бүтән мөрәҗәгатьләрне карыйбыз, бәялибез. Актив эшчәнлек алып барган ансамбльләребезгә, татар мәдәниятен, татар сәнгатен чит төбәкләрдә танытуга өлеш керткән ансамбльләребезгә шундый костюмнарны тиктерәбез. Ул балалар ансамбльләре булсын, фольклор ансамбльләре, өлкәннәр өчен. Бирдә милли һәм дини эшләрне мәчет белән автономия бергәләп алып бара. Шуңа уртак эшнең нәтиҗәсе дә сокланырлык. Яшьләрнең мәктәп балаларына кадәр инде зуррак алар ничек дип әйтәм, инде 9-нчы, 10-нчы, 8-нче классларда булган балалар да килеп катнашып анда укыйлар. Гомумән Чуашстанда дини белем бирүгә зур игътибар бирелә. Бүгенге тантанада Гөлстан мәдрәсәсен тәмамлаучыларга дипломнар да тапшырылды. Мәдрәсәбездә безнең укыйлар төрле төбәкләрдән, якын төбәкләрдән, менә Чувашиянең барча районнарыннан, шулай ук Ульян өлкәсеннән, Татарстанның Буа районы һәм дә Доржановский районнардан, шулай ук Мордовиядан да, Мариэльдан да килеп укыйлар. Чуашстан татарлары аш стәлләре янында гына түгел, кем әйтмешли, эштә дә, көрәштә дә бердәм булулары белән байтакларга үрнәк. Бүтән дөньяларда яшәгән татарларга әйтәм, әгәр дә сез татарларның ничек күркәм, матур, бәхетле, эшлекле булганын күрәсез килсә, менә бу якка кирәк, Шыгырдан якларында, Урмай якларында, менә монда иң үрнәк, иң эшчән бүтән татар халкы, татар милләте җыелган. Авылларыбыз Аллага шөкер эшлиләр, яшиләр, татарча сөйләшәбез, татарча укытуларыбыз алып бара, балалар бакчаларында, мәктәпләрдә татар телләрен сакладык. Аллага шөкер, мәдрәсәләребез эшли, мәчетләребез эшли. Чуашстаннан Рамис Сафин, татарлар. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Татар үзәге эшчәнлеге, Мәскәүдән Лесена Садретдинова. Хәзер без Мәскәүнең мәдәният үзәгендә. Аның исеме Дар. Ни өчен Дар? Һәм монда нәрсәләр белән шөгыльләнәләр? Әлфия Низамова иҗат кичәсеннән безнең репортаж. Мин бик бәхетле, мин авылда тудым, авылда үстем, авылда яшим, авылда иҗат итәм.
Милләттәшләребез кайларда гына яшәсәләр дә үзләрен танытып, киләчәк буынны тәрбияләүгә зур көч куеп, күркәм гамәлләр кылып гомер итәләр. Мәскәүдә узган милли чаралар вакытында безнең төшерү төркеме дар дип исемләнгән мәдәни үзәктә булды. Аның эшчәнлеге хакында безнең киләсе видеоязмада. Dürüst terbiye biru bik mühim. Hazır biz Мәскәүнең мәдәният үзәгендә. Аның исеме Дар. Ни өчен Дар? Һәм монда нәрсәләр белән шөгыльләнәләр? Нәрсәләр өйрәтәләр? Кемнәр өйрәтә? Барысы да әлеге сюжетта. Сәфәрдә булганда шундый мәркәзләрне үзгә өлкәдә күрдем. Мәчет түгел, Мәскәүдә мәчет төзү авыр. Үзгә өлкәдә күрдем шундый мәркәз, шундый центр булуын. Һәм дә ошо мәркәз ичендә һәм намаз курга урын бар, һәм дә үзгә эшләр, үзгә актив эшләр башкарырга мөмкинчелек булганын күрдем. Ойладым, Мәскәү өчен бу иң подходящий формат. Үзәк өчен бина Мәскәү мэры Сергей Собянин тарафыннан 2016 елның язында бүлеп бирелгән. 1200 квадрат метрдан артык майданлы 4 катлы бинада Мәскәү Ислам колледжы, балалар һәм өлкәннәр өчен мәдрәсә, талантлар академиясе, балалар клубы, үсеш, спорт һәм алия хатын-кызлар клубы урнашкан. Беренче тапкыр әйтелә сезгә 2 этаж бирәбез, аннары без әйтик безгә күбрәк кирәк. Алар безгә 3 этажны бирделәр. Эшне без инде 6 ел бунда күп нәрсәләр үткәрәбез. Иншалла татар телен дә өйрәтәбез, араб телен дә өйрәтәбез, динебезне дә өйрәтәбез. Күп кенә кешеләр безгә киләләр. Аллага шөкер, хәмдүлилlah. Канәгатьмесез бүген үзегезнең эшегез белән? Һәм менә киләчәктә тагын нәрсәләр эшләргә кыласыз? Канәгать сүзе араб сүзе. Her bir mümin Müslüman kişi Allah-u Teala нәрсә анарга насыйп итте, аның белән канаат булырга тиеш. Ләкин син үз эшләрендә канаат булырга тиеш түгел. Тагы нинди булса фикерләр булырга тиеш, үзгә хәялләр булырга тиеш. Урында басып торырга ярамый. Син либо басып торасың, либо аркага барасың. Кирәк һәр вакыт алынга барырга. Безнең хәялебез, бүгенге хәялебез это Мәскәүдә театр ясарга. İkinci hayalimiz mektep. Bu mektepte hem ilim verilecek hem de en mühim terbiye verilecek. Дар, ягъни гарәп теленнән йорт мәгънәсендә, мәдәни үзәгендә Россиянең танылган мөселман галимнәре һәм көнчыгышны өйрәнүчеләр катнашында актуаль фәнни популяр лекциялар һәм семинарлар үткәрелә. Безнең эшебезнең нигезендә инде мәдрәсә, ислам динебезне өйрәтү, bütün дәресләр белән тәҗвид дәресләре булсын, тәфсир дәресләре, хадис, фикх, һәм дә әхлак, һәм дә башкалар бер ай içində бик күп кеше монда киреп чыга. 10 меңгә якын кеше монда киреп чыга. Кем ислам динебезне өйрәнер өчен, кем төрле лекциялар уздырыла монда, презентациялар, спектакльләр. Балаларыбыз бик күп, 500-гә якын. Шулай ук. Да, бик шат, алар киләләр, бик шатланып. Менә әлеге үзәкнең максаты? Әлбәттә, белем бирү, тәрбия, укыту, Коръәнне укытабыз. Пәйгамбәрләрнең тарихларын укытабыз, әхлак. Шул иң мөһим дәресләрне алар бик шат булып өйрәнәләр. Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиевны Мәскәү шәһәрендә эш сәфәре вакытында Илдар хәзрәт Әләүддинов Дар мәдәни үзәге белән таныштырды. Ул шулай ук әлеге оешманың эшчәнлеге турында да сөйләде. Менә бу 1100 еллык вакытында без Бөтен дөнья татар конгрессы нигезендә күп кенә мөфтиятлар белән, мәчетләр белән, мәдрәсәләр белән, көллиятләр белән эшләп аңладык. Бөтен дөнья татар конгрессы дин ягыннан без бик якын килдек. Бер ай элек безнең мөфти хәзрәт Рауль Ганиттиндә булганда, аның белән фикер алышып, ул әйтте, мин бөтен үземнең
xizmətdaşlarım bilan sorarım, qabul ettirlər, yardım ettirlər, birgəlab işləyib, şuna görə kongress negizində, şuna görə məndə tez günə hazırlanıb. Bayda qismandan başlap jibərik. İnşallah. Biz aytdıq bitində, şuna görə tez günə qatlaşmağa nində yerlər kerak, bütün qarab bitirib, Allah nasib etsə, bunda getirəcəyik yəni. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Мәскәү. Devam etəbiz. 5 kitap авторы, şagirə, gümürün mədəniyyətə bağışlanğan şəxs. Bunların barısı da Әлфирә Низамова turunda. Ең соқландырғаны ул авылда яшәп иҗат итә. Kitapların яратып укыйлар, шигырьләремне кесәсендә йөртүчеләр бар ди ул үзе. Аның сүзләренә иҗат ителгән җырлар да шактый. Әгерҗе районы Исәнбәй авылында яшәүче Әлфирә Низамова Удмуртия әдипләре белән күбрәк аралаша, чөнки Казан ерак, Ижау якында гына. Ике республика язучылар берлекләре әгъзасы да ул. Күптән түгел Ижауда аның иҗат кичәсе узды. Авылына кара. Авыл жанын җылытучы татлы сүз. Бүген сезгә эндәшәбез. Исәнме? Исәнмесез? Килүчеләрнең күбесе чыгышлары белән авылдан. Әлфирә авыл сулышын, саф һавасын алып килде диләр. 5 китабын укып, газета, журналларда яңа шигырьләрен көтеп торучы укучылар алар. Әлфирә Низамова да башка байлык кирәкми. Сез минем алтыннарым ди. Укучылары белән очрашуда аңа ара ераклыгы киртә була алмый. Әгерҗе районының Ижауга иң ерак авылы Исәнбайда яшәсә дә, соңгы китабы да авылына багышлана. Әлфирә апаның әҗер китабын гаиләбез белән укып чыктык. Китап безгә бик ошады. Истәлеге, монда безнең авылыбызның тарихы язылган һәйкәл дип атарга була моны. Әлфирә апа ул минем авылдашым. Гомере буе мәдәният хезмәткәре булып эшләгән, гомере буе иҗатка гашыйк кеше. Biz аның шигырьләрен кичкенәдән укып, ятлап, сөйләп йөргән балалар. Хәзер инде үзем менә Ижау шәһәрендә балалар бакчасында аның иҗатын кулланам. Туган телдә иҗат итүче, туган телдә укучысы булган шагыйрәне әлбәттә тел язмышы борчый. Иҗатым да хәтта шушы кичәдә туган телне саклауда үзеннән өлеш ди ул. Шигырьләрен балалар укый, шуңа дәлил. Киләчәктә дә укырлар. Шагыйрә аларга үз китапларын бүләк итә. Шигырьләре көйгә салына, танылган җырчылар үз репертуарына ала. Әлфирә минаны типичный классик хатын-кыз шагыйрә иҗаты дип әйтер иде. Җиңел укылса да Әлфирә Низамованың шигырьләрендә тирән мәгънә ята. Аларда туган якка, халкына мәдхия дә, борчылу да бар. Бу кичәне ул һәрбер туган телнең туган җире бар дип атаган. Әлфирә Низамова өчен туган теленең туган җире авыл. Кемнең язмышы ничек бит? Мин бик бәхетле, мин авылда тудым, авылда үстем, авылда яшим, авылда иҗат итәм. Минем өчен барсы да бик кадерле, авыл кешеләр турында язам, авыл табигаты турында язам. Аннан соң тагы бер яктан бик бәхетле, анда бит татар дөньясы. Мин татарча сөйләшәм, татарча язам, татарча уйлыйм, татарча фикерлим. Шагыйрә генә түгел, авылының мәдәни тормышын да әйдәп баручы ул. Әлфирә Низамова Татарстан Республикасы хатын-кызлары исемнәре проектында катнаша. Бу аңа иҗатын укучыларга җиткерү мөмкинлеге дә. Шушындый очрашуларда үзенекен генә түгел, иҗатташларының да. Проектта мәрхәмәтлелек өлеше якынаңа. Китапларын өләшә, укысыннар, җан җылысын алсыннар ди. Удмуртиядән Нәзир Нигъманов, Фәнзилә Салихова, татарлар. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең белән бергә булганыгыз өчен, шулай ук сорау тәкъдимнәрегезне безгә һәр даим җиткергәнегез өчен сезгә зурдан зур рәхмәтебезне белдерәбез. Хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.